музыканы тыңлый-тыңлый Түбән Кама халкы ял итә. Бу вакытта плите өстендә язгы кояшны хәтерләткән коймаклар пешә. Һәрбер кешенең үзенең рецепты бар. Чын күңелдән ясалсаң, бөтен әйбер дә тәмле була. Сый нигъмәтләр арасында утмуртларның милли ризыгы пәрәпәчләр дә бар. Аны камыр эченә тиелгән бәрәңге яки иремчек салып пешерәләр. Сатылган ризыкларны авыз итәргә теләүчеләр күп була. Бәйрәм белән Keyifler heybet, tırmışlar heybet, bala şagalar isyan bulsun, bütün kişinin beyren bilen. Сәхнәдә Түбән Каманың иң билгеле иҗади коллективлары чыгыш ясый. Бәйрәмнең кульминация өлеше караш кыны ягу була. Ул санаулы минут эчендә көлгә әйләнә.